Hayırlı kеш, efirde yanılıklar, stüdiyada men Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Яссың ара дилер білгішлер тек яссың келе деп қырышларын әзірлікні соңартырға ярамай. Балалар ғана түгіл әтиян илерде имтихан тұта, сынауының да нендейі рус тілінен бірдәм дәулет имтиханнары. Әлі арта, әлі кеми бәйелер неге оймай, азық түлікке бәйе арту сәбәплерін журналистлар үйрәне. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Белгечләр башка еллар белән чагыштырганда быел яз шактый соңара дигән фикердә. Шулай да әле басулар кардан ачылмаган дип, мөһим компания әзерлекне соңартырга ярамый. Хуҗалыкларның машина трактор паркларында техниканы язгы кыр эшләренә әзерләү бара. Теманың дәвамы Әлфинур Нугманова репортажында. Игенченең җиңнәре сызган улы бүген язгы кыр эшләренә кузгалыр алдыннан агрегатларны көйләү, комплектлаштыру бара. Һәр деталь җайланманы энә күзеннән үткәрәләр. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре бүген язгы кыр эшләренә әзерлек буенча проблемалар юк дип белдерә. Язгы кыр эшләре чорында басу кырларга 265 трактор чыгар дип көтелә. Бүген аларны көйләү, техник хезмәт күрсәтү бара. Киң кулашлы шәшу агрегатлары район буенча 27 агрегат чыгарга тиеш. Алар инде бүгенге көндә әзер, аларда шулай ук наладка эшләре, кайбер тузган запчастларын алыштыру бара. Август Мөслим агрофирмасында елдагыча мөһим компанияга зур җаваплылык белән әзерләнәләр. Агрофирманың техника паркында гадәти булмаган җанлылык хөкем сөрә. Механизаторлар чит ил компанияларында эшләнгән егәрле тракторлар, шәшу комплекслары һәм башка агрегатлар тирәсендә кайнаша. Работа в полном объеме, движемся, ремонтируем, запчастями обеспечены, ГСМ на сегодняшний день в полной мере обеспечены, трактора готовы, сегодня-завтра проводим технические осмотры всей техники, что будет задействовано посевной, с механизаторами укомплектованы. Техникаларны әзерләүдә үзеклекләр тумасын өчен запас частьләргә заявкалар көздән үк бирелеп, алар үз вакытында кайтарылган. Менә Amazon шешкичтәгә шуны әле ремонтлау бара инде хәзер. Көздән заказ бирдек, запчастлар кайткан инде. Шулай алып килдек, куябыз. Шешу биткәч инде яңадан синажга чыгарбыз дип торабыз инде. Механизаторлар бүгеннән үк хезмәткә түләү тәртибен белеп тора. Башка еллардагыга караганда тарифларны арттырганнар. Кырдагылар бушка койнар аш белән тәэмин ителәчәк, аларны эшкә вакыт йөртәчәк. Шешуга сериан класс 5000 белән чыгам. Барга агрегаты белән 15 литр белән. Алай запчастлар кайта барсы да бар. Нәрсә заказ итә барсы да кайта. Быел тарифны чаккан арттырганнар тагын. Район хуҗалыкларының машина трактор паркы быел да яңа агрегатлар хисабына туллана бара. Август агрофирмасына яңа энергия бер трактор кайтты. Шулай ук кайту көтелә тагын МТЗ маркасы тракторлары 7 штук, шулай ук акцион тракторлары. Шәшу комплексларда яңартылып килә. Туган як агрофирмасы 2 шәшу комплексы алды. Корж фронты дигән. Авыл хуҗалыгы формированиелары шул ук вакытта минераль ашлама кайтару, ягулык майлау материаллары туплау турында да онытмыйлар. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Яз үз көченә кирде кебек, кояш тәэсирендә кар интенсив рейс җылы, әмма аяк асты җайсыз. Урамдагы күлләвекләрне ерактан ук урап үтәргә кирәк. Җәяүлеләргә дә җайсыз, руль артындагыларга да проблемалар җитәрлек. Яз тудырган мәшәкатьләр һәм аларның хәл итү юллары турында Лилия Шәймиева. Язның рәхәте белән бергә михнәте дә бар. Яз кояшы туры карый башлау белән күп фатирлы йортлар ишек алдында чакрымнарга сузылган күлләвекләр барлыкка килә. Бу шоферларга да, җәяүлеләргә дә зур мәшәкатьләр тудыра. Озак көттергән яз ниһаять килергә уйлады. Ләкин язның бөтен рәхәтен урамдагы кар суларыннан хасил булган күлләвекләр боза. Халык зарлана су йырып эшкә бара. Ярыйла син машинада булсаң, җәяүлегә бигрәк тә җайсыз бу көннәрдә. Кайбер илтифатсызлары су чәчрәтеп китәргә дә күп сорамыйлар. Бүген сәмнә яки 45 сатыра бит әйме. Менә бу тирасорына чартысы юк, менә гына. Бу тәрен бу сәзме җатны йөргә була. Охсап булса да йөрим мен бит бу көне. Апримеринде. Bir diyem de yok. Kesine mi nasıl kesine mi nasıl tarafından açtılar. Su kırmızı seyge. Zamşet seni bile. Bir yıl sen tukumda su kaya. Eğer hemen de su yıl sayı bit. Bunun işi altına su yıkıyor su kırıyor. Patlığa. Türlü bakarsızlıklar geçirgen mümkün değil. Bayağı aslında şey olsa. Kortlar yürüy, pensionerler. Hazır başlanlar kakırız yaz günü. Travmatizm. Şunun için безопасность, sağlık, çarelerini kullanmak gerek, конечно. Yaz ettiğinde kadar kırıkam su, ne çıkmalı tügül bana yollardan, ne yollarga uvam kaşıkmalı tügül.
Мына тегендей аптекка чыгабы теге якка. Анда ни жол жок, ни юк, машиналар бәрі шашында. Bir тротуар шикелле турыдан чыгып, аптека маларга кирәсең булса, анда машина чыгып йөри. Bir ни знак жок, bir ни жок. Йөрергә куркыныч. Язгы мәшәкатьләрнең шушындый борылыш оласы бәлкем булмас та иде. Тик монда юлчыларның да гаебе бардыр. Юлларны ясаганда кар һәм яңгыр сулары агып төшердәй чокырлар калдырмагач, ул су дигәнең кая китсен инде. Күп фатирлы йортларда гомер итүчеләр дә изалана. Машиналарын тукталышка куя алмый интегеп йөрүчеләр дә әз түгел. Бу хәлләрнең вакытлыча булуы да аңлашыла. Ләкин уңайлы мөхиттә яшәргә күнеккән халыкны бу чыгарыннан гына чыгара. Тизрәк җирләр кипшерсен иде дә аяк астындагы буламык тизрәк бетсен иде дип телисе генә кала. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Мөслим телевидениесе. Язгы бузга ястык калынлыгы булса да ышанма диләр, тик балыкчылар кеше сүзен тыңларга яратмый. Боз өстенә су чыкса да балыкка йөрүне дәвам итәләр. Елга күл тирәләрендә машиналарның күплеге моңа дәлил. Белгечләр бүген бузга керү аеруча куркыныч ди. Балыкчылар гына башкача уйлый. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Балык тоту ират шөгыле дисәләр дә, алар арасында бүген хатын-кызларны да очратырга була. Мәллә һәм акыйлгаларын кыш әйләнәсе балыкчылар штурмлады. Яз кояшы карый башлагач та аларның яраткан шөгыльләреннән аерыласлары килми. Мин бик нык балык тотарга яратам. Җәй көне дә, кыш көне дә Мөслимнән без парлашып, ир белән һәр вакыт балыкка йөрибез. Алай былай теге шир аркасында иде яткан чакта саф суларга дип чыга башлаган идек, шулай итеп ияләшеп киттек. Һәр пенсиягә чыктым, 70-кә җитәрдә. Шулай саф һавага чыгып кайтасыга пенсионер кеше бит инде. Гел өйдә генә ята алмый. Җәй көне бакчада инде без. Күбрәк. Җәй көне дә балыклыкка төшкәлибез. Үзебезгә һәр вакытны ашарлык балыкны тотып кайтабыз инде. Балык тотуны юкка гына дәвалап булмый торган авыруга тиңләмиләрдер. Белгечләр физик арыганлыкка карамастан балык тоту канәгатьләнү хисе бирә дип исәпли. Әлегә төшеп булмый, менә бүген беренче мәдә төшәм, менә попробую. Минем өчен ял, миннән дә рәхәтләнеп ял итәм, от души. Курыкмыйсызмы, юкка бузга ләгермен дип? Пока курыкмыйм әле, мөмкинлек бар бит әлбәттә. Аннан курка башлыйм. Андый вакытларда бузга кермисез инде. Юк инде, кая һәр барам да бүтән битте елга. Азарт дәйінде құлауыптар керек. Не келенде менә шир, үзе бер шир ул. Буз қолына 1 метр бар тирәнлеге. Почти. Шу апрель вакытында гына, апрель уртасына гына торга була балык. Кичкене вакыттан балыкка йөрим инде. Җәй көне дә, кыш көне дә йөрим. Менә бүген дә төштем әле. Кояшлы матур көн. Рәхәт, күңелле. Әзрәк бераз капты инде, бераз балык. Күңел булды. Балык тоту начар шөгыль түгел, ләкин чынбарлыкка кайтыйк әле. Урамда яз, бүген мартның соңгы көне. Кояш та көннән-көн ныграк җылыта. Шулай булгач, безнең калынлыгы балыкчылар уйлаганча, кыш көне кебек үк калын түгел. Бер шөгыль дә кеше гомеренә тормый. Балыкчылар моны бер кайчан да исләреннән чыгармасыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицейында бердәм дәүләт имтиханы форматында сынау үтте. Бу юлы әти-әниләр имтихан тотты. Рус теленнән имтиханны нигездә чыгарлыш сыйныф укучыларының әти-әниләре тапшырды. Все задания составлены на основе школьной программы, поэтому каждый из вас может успешно сдать экзамен. БДИ форматындагы сынауны 15 райондашыбыз тапшырды. Алар арасында чыгарлыш сыйныф укучыларының әти-әниләре һәм җәмәгать эшлеклеләре бар иде. Безнең гаиләбез өчен дә быел сынау елы, чөнки өлкән улыбыз 11нче сыйныфта укый. Балама терәк буласым килә, аны инде ничектер ярдәм итәрмен, психологик яктан әзерләрмен, кайсы яктан килергә кирәк, ничек итеп аны инде тынычландырырга кирәк дим инде. Менә шуларны тыйымлар өчен килдем инде. Быел минем улым 8 давайте мәктәпне бетерә. Шуңа күрә аның кичерешләрен, нинди ощущениялар кәннәрен белер өчен егып биргә булдык без бүген родительләр белән бергә. Өлкәннәр тест формасындагы берничә биремне үтәделәр һәм сочинение яздылар. Сынауны үтәр өчен 1 сәгать вакыт бирелде. Балаларга рус теленнән сынау тапшыру өчен 3 сәгать ярым вакыт бирелә. Бүген без ата-аналар өчен егып үткәрәбез. Ул бөтен Россиядә үтә торган акция. Аны без үткәрәбез. Ата-аналарны ЕГЭ бердәм дәүләт имтиханын үткәреше белән таныштырыр өчен, аның процедурасы белән таныштырыр өчен.
Быел бердәм дәүләт имтиханнарында үзгәрешләр бар. Югары уку йортына керергә теләмәгән укучылар БДИ тапшырмый. 9 сыйныфлар өчен дә имтихан формасы үзгәрә. Югары уку йортына керергә теләге булмаса укучының, ул бердәм дәүләт имтиханы бирмәсә дә була, ул мәктәптә чыгарылыш имтиханы гына яза. 9 класс укучылары 2 предметтан гына имтихан язачаклар: рус теленнән һәм математикадан. Һәм тагын бер предметтан, үзенең теләгән предметыннан мәктәпләрендә контроль эшкенә эшләячәкләр. Контроль эшләр 18 майда башланачак. Бердәм дәүләт имтиханнары лицей базасында үтә. БДИ бирмәүчеләр сынауларны үз мәктәпләрендә тапшыра. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Язгы каникуллардан соң мәктәпләрдә кабат укулар башланды. Каникулны күпләр файдалы итеп үткәрергә тырышты. Мәчетләрдә әхлак сәламәтләндерү яллары оештырылды. Кыз балалар өчен мавыктыргыч чаралар үтте. Ир балалар арасында Коръән бәйгесендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Һәрбер хак мөселман Аллаһы Тәгаләнең изге китабы булган Коръәни Кәримне уку һәм яттан өйрәнүне дәрәҗә саный. Бүген мәчет мәдрәсәләрдә бу изге эшкә өйрәтү өчен тулы мөмкинлекләр бар. Кайбер балалар Коръәнне өйдә әти-әниләре ярдәмендә өйрәнә. Мин Яршалыдан кайттым, әби белән бабай янына, Мәллә Тамак авылына. Ничә сүрә беләсең инде ятта? 6 сүрә беләм һәм 1 салават. Халкыбызны дингә үндәү эшләрен алып барабыз инде. Мәктәпләрдә инде сирәк кенә мәктәпләрдә булгалыйбыз инде. Әкренләп кенә тартылалар. Аллаһ бир сакайым инде. Ул инде дәвамлы булыр. Балаларны каникулда чакырдык. Кыш каникулларда йөри башладылар. 9 бала булды. Анда инде күбрәк кызлар килде. Тырышып йөриләр, балалар бик макталар, тартылалар. Илемтә авылындагы Әсқат мәчетендә узган Коръән бәйгесендә 10 конкурсант катнашты. Алар нигездә район мәхәлләләреннән килгән иде. Балаларның тәҗвид кагыйдәләренә туры китереп, матур мәкам белән Коръән укуы күңелләрне кузгатты. Хәреф һәм авазларның хөкемнәрен биреп укырга тырышты алар. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. Безнең инде 3нче ел үтә бу Коръән бәйгесе. Бу ел әзрәк яңарчак ясадык. Җәмигъ балалар өчен аерым, авыл балалар өчен аерым. Ләкин дә шуңа карамастан авыл балалары бик әйбәт укыйлар. Әйбәт әзерләнгәннәр. Монда Аллаһның рәхмәте ясасын хәзрәтләргә, әти-әниләр, кем өйрәтә. Жюри членнары Ярчаллыдан Михайловка авылында яшәүче әби бабасына кунакка кайткан Ислам Гайнетдиновны 1нче урынга лаек дип тапты. 2нче урында Татшуран авылыннан Халид Төхбәгалиев, 3нчедә Иске Карамалыдан Илһам Гәрәев һәм Михайловкадан Раил Султанов. Шалдан кунакка кайтканнар инде. Бик тәртипле балалар, әлхәмдүлиллаһ. Сеңлесе дә менә байдарында. Мәчеткә йөриләр. Хәзрәт кайчакта өйләренә дә килә. Мен хафиз булган нәрсә беләсең? Кәүсәр мәчетендә аны Коръән ятлыйм. Минем укытучым Илгизәл хәзрәт. Ничә сүрә беләсең инде? Мин 40 сүрә беләм. Хәзрәт нам звонит, когда будет учеба, а иногда отменивает, и мы там учим. Там некоторым он задает на каникулы учить 3 страницы, либо 1 суру. А мне доучивать суру, а моему брату учить полстраницы. Якшәмбе көнне шундый ук бәйге Мөслимдәге Җәмигъ мәчетендә дә узды. Онда 22 бала 4 номинациядә көч сынашты. Коръән бәйгесендә җиңүчеләргә сертификатлар, барлык катнашучыларга район мөхтәсибәтенең мактау кәгазе һәм бүләкләр тапшырылды. Менә шушы балаларыбызга кайсылар инде әле кичкенә вакытта инде Аллаһның рәхмәте белән аларның зиһеннәре дә яхшы, истә калдырулары да бик яхшы Аллаһның рәхмәте белән инде әлбәттә ки яхшы һәм хәерле аларны кичкенә вакыттан ук Коръәннең нуры белән, Коръәннең моңы белән үстерсәк, үзенә күрә тәрбиягә дә, үзенә күрә киләчәк тормышта менә шу Коръән белән яшәүгә дә зур максатларга ирешергә дә зур сәбәп булып тора. Коръәни Кәримне балачактан өйрәнүгә күңелен салган бу балалар арасында киләчәктә дини уку йортларына керүчеләр, ислам динен тирәнтен өйрәнеп, җирлегебезгә имамнар, мөгаллимнәр булып кайтучылар да булыр иншаллаһ. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.
Элемтәдә тагын бер чара узды. Элеккеге елларда төрле тармакларда эшләгән мөслимләр Ислам нуры мәхәлләсенең Әзгат мәчетенә җыелды. Бу очрашуны район мөхтәсибәте каршындагы Аксакаллар шурасы һәм иҗтимагый совет оештырды. Очрашуда сүз милли гореф-гадәтләрне, туган телебезне саклауның мөһимлеге хакында барды. Монда очрашу аралашуларның традициягә кертергә кирәк, ди Расих хәзрәт Каюмов. Район мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатулла вәгазь сөйләп Коръән укыды. Бүген балаларыбыз эш эшләмичә үсә, ә бит кешене бары тик хезмәт шөгыль генә чыныктыра, ди район иҗтимагый советы җитәкчесе Рушат Султанов. Аны да милләт буларак югала баруыбыз, телебездән voz кичү проблемалары борчый. Аныкларыбыз аңына милли гореф-гадәтләрне сүндерү, телебезне өйрәтү барыбызның да бурычы, ди ул. Монда рухта сөйләшү, фикер алышу, алга бурычлар кую, истәлекләр яңарту шәй өстәле артында дәвам итте. Алга таба азык-төлеккә бәяләр артты дип шылтыратучылар бар. Белгечләр фикеренчә бәяләр үсеше якынча 0,8% тәшкил иткән. Сәбәп нидә? Халык моңа карата нинди фикердә? Бәя артуның сәбәпләрен Лилия Шәймиева өйрәнде. Соңгы вакытта шикәр комы, ит һәм икмәк кебек продуктларга бәя артуга зарланучылар аз түгел. Сөт продуктларына бигрәк тә сыр һәм ак майга бәя күтәрелә дип борчылучылар да шактый еш очрый. Һәр көнне кергән сайын магазинда талашып чыгам. Аның берсе Хоккына күтәреп йөри шулай. Берсе шуны контролер итә. Икенчесендә уже әдрәк менә шул бәяләрне күтәрәләр һәр көнне. Аңа контроль дә юк бер нәрсә. Магазинга кергән шаккатым бәяләр арткан. Әзрәк сүрсеннәр дия. Пенсионерларның акчалары. Бәяләр үсә инде. Бер илдә дә мондай бер юк. Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясе Түбән Кама территориаль органы өлкән белгече Алина Виноградова даими мониторингла уздырып тора. Мөслим кибетләрендә һәр товарга диярлек бәя күтәрелгән дип әйтергә була. Халыкны бик нык бәяләр күтәрелеп борчый. Бүгенге көндә бәяләр шикәр комына, тауык итенә һәм йомыркага күтәрелеп килә. Правительство ипинең хакы күтәрелмәсен өчен чаралар тапты. Мониторинг үткәрелеп тора. Bir сәүдә йортында шикәр 39 сум булса, икенчесендә 57 сум. Бүген мониторинг үткәргәндә 72 сум 99 тиенлек шикәр табылды. Бәяләр нык күпкә артмаса да арта, майда күргән сайын артты инде, сахар да артты, шуңа нык артмаса да хаклар арта. Бәяләрне көн сайын почти арта, кергән сайын арта. Ишесәң инде. Заманы шундыйдыр. Арттыралар. Безнең кисәгә суга бик риза түгел дә инде. Безгә карап бәяне сорап тормыйлар бит инде. Сырның 1 килограммы бүген якынча 1600 сум тора. Акмай 400 сумнан артык. Сыер ите һәм кош итенә дә бәяләр күтәрелгән. Бәя артмаган продуктлар исемлегендә макарон эшләнмәләре һәм чәй генә. Карабудайны кибетләрдә килограммын 134 сумнан да табарга була. Барсы да канәгатьләндерми инде. Арта бит бары. Sütler, әле инде разницасын күрмим инде, конечно. Ну бар инде, бар әз булса да бар күтәрелә. Авылдан киләмәйме? Ну авылда караганда монда теге по своему кошельку можно выбрать. Можно и подороже, можно и подешевле, но качество от этого не хуже. Әзрәк бәләкәй акциялар әйбәт булып, пенсионерларга ниләргә урак иде. Буларга балачагаларга хөтәзәсе акчалары килгәч, болын эшләгән кешегә тоже инде. Нәрсә кирәк шуны алып бөтенесе канәгать. Бәяләр. Бәяләр дә канәгать, бөтенесе канәгать. Менә шикәр комына, йомыркаларга бәя бик югары дип уйламыйсызмы? Юк, бөтенесе канәгать, рәхмәт кирәк. Хөкүмәт бәяләр тутырыклана дип ышандыра. Әгәр дә инде товарны җитештерүчеләр бәяләрне киметә икән, кибетләр дә әлеге бәяләрне киметергә тиеш булачак. Иң мөһиме әлеге продукция Россия хөкүмәте тарафыннан билгеләнгән социаль әһәмияткә ия товар исемлегенә кергән булырга тиеш. Билгеле булганча, андый продукция рәтендә икмәк, сөт, он, акмай, кымбагыш мае, чәй һәм йомырка кебек азык-төлек бар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслим Үзәк китапханәсендә авылым Көч, дәрт, илхам чыганагы булды исемле әдәби музыкаль кичә үтте. Кичә халык язучысы драматург Фуат Садриевның 80 яшьлек юбилее уңаеннан оештырылды. Кичәдән Лилия Шәймиева репортажы. Шарага кунак итеп Фуат абыйның якын дуслары, каләмдәшләре, гомер юлын бергә үткән замандашлары чакырылган иде. Кичәдә изге теләкләр белән бергә истәлекләр дә яңгырады. Әдипнең әсәрләреннән өзекләр укылды, комедиясыннан күренеш тәкъдим ителде. Бик матур хисләр кичерәм.
bir qo'shanda men 80 yoshga yetardim deb o'ylamadim. Chunki turmush bizning ona ularlik bo'lmadi bu yurakda yosh chaqda. Turli o'g'illar qo'lab jirtdi shunda. Lekin mana yaşadık, tırıştık, işledik. Bu indi baxet. Ol indi rayonumuzun eng hurmatli kishilarining birisi. Onun yazmışı, onun teatr üçün, sahne üçün yazılan əsərləri hər birimizin yürəyində özünün uğrunun aldı bu müsikində. Həm biz ona bir rəhmətli, biz şınapda gururlanıb, şuşun yoxtaşыбыз белән onun izindən barığa deyişбез. Музыкаль яктан бизәлешкә дә чараны оештыручылар зур игътибар биргәннәр. Мөслим сәнгать мәктәбе укучысы Нияз Мирзаяновның җырларын, лицейның тарих укытучысы Айнур Латыпов башкаруында Фуат Садриев сүзләренә язылган «Биегез, җырлагыз кызлар» җырына тамашачы кул чабып, дәртләнеп биеп утырды. Шулай ук сәнгать мәктәбенең җыр бүлеген тәмамлаган Эльза Хисамиева үзе язган җырларын бүләк итте. Минем кулдан инде бүтән әсәрләре узгананың менән ничә еллар, хәзер минем килгәнгә монда хәзер 49 ел. Шул еллар буе ничә пьеса, ничә роман, ничә повесть, ничә хикәя, ничә мәкалә, бөтен нәрсә минем кулаша үткән. Мин инде аның редакторы да, фотоларын да төзәтәм. Фаат абый инде ул Мөслимнең талисманы, Мөслимнең горурлыгы. Мөслимнеке генә түгел, бөтен Татарстанның, бөтен татар дөньясының да горурлыгы. Шушы авылда яшәп ятып, үзенең сәләтен, үзенең булдыклыгын, үзенең талантын, үзенең иҗат кешесе икәнлеген ул Мәскәүләргә кадәр җиткергән кеше. Җирлегебездә шушындый зур шәхес яшәве язучыбыз белән горурланам. Аңа инде киләчәктә дә иҗатында уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете телим. Фуат абыйны татарның шаулыгы диләр. Бу чыннан да шулайдыр. Гомере буе үзе туып үскән якка тугры булып калган. Һәм туган ягында улуг әдип, шәхес булып яшәгән Фуат абый Садриев белән горурлану хисләрен бу кичәдә катнашкан һәр кеше кичергәндер мөгаен. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл тормышы тынгысыз, шуңа дәлил Семәк авылында яшәүче Мөнирә һәм Зөфәр Миргаевларның да тик торганнары юк. Күпләп кышкырт асрыйлар, эре мал тоталар, бакчада да эш җитәрлек. Ихатада нигездә эш Мөнирә апа астында бер кулы булмаса да Мөнирә апа һәр эшне җайлап башкара. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Миргаевлар күрке белән бергә бытбылдыклар да үстергән. Фазан кошлар семьялыгына керүче бытбылдыклар Евразиядә һәм Африка илләрендә генә таралган дип уйлый күрмәгез. Хәзер аларны җирлегебездә дә яратып үстерәләр. Менә без быел кызым белән киңәшләштек тә күркәләр үстерә булдык, чөнки сөтем дә бар, хайваннар тоткач әле бака бул кулдан килгәндә яшәргә мөмкинлекләр дә бар. Аллага шөкер дип сөенеп яшибез бүгенге көнгә. Чөнки эшләп яшәгән кешенең тормышы да бар, мул өстәле дә бар, Аллага шөкер. Кешедән рәхмәт ишетү дә бер рәхәт. Маллары да шактый аларның, алар өчен 3 ай саен 80 мең сумлык печән фураж сатып алалар. Бер уйлаганда чыгымнар да шактый. Шәһәр кешесе генә ул салада яшәүчеләргә барысы бушка килә дип уйлый. Әле бит бу эшләрне башкарырга сәламәтлек, көч-куәт тә кирәк. Мөнирә апаның бөтен эшне сыңар кулы белән башкаруына ышанасы да килми. Алар шул хәтле тырышлар. Аның шундый ни булса да, бер кул белән булса да яшәргә тырыша. Ире дә булган, үзе дә булган. Шундый тырышып яшиләр. Миргаевларга авылда сакланмаган кеше юктыр. Һәр нәрсәне киңәшләшеп, уртага салып, бергәләп эшли алар. Язмыш сынауларында сынмаганнарны Аллаһы Тәгалә шулай бәрәкәтле тормыш белән бүләклидер. Ләкин муллык, бөтенлек артында тырыш хезмәт ятуын гына онытмаска кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр спорт ярата, шуңа спорт ярышларында да актив катнашалар. Республикада гына түгел, Россия күләм бәйгеләрдә дә җиңү яулый безнекеләр. Шахматта да сынатмабыз ди. Мәгариф идарәсе җитәкчесенең орынбасары Расил Фаттахов. Шахмат ярышыннан коллегаларыбыз әзерләгән сюжет. Тарихы ерак гасырларга тоташкан шахмат уены бүген аеруча актуаль булып китте. Бу уенның төп әһәмияте кешенең интеллектуаль сәләтен үстерү. Укучылар бу уенны аеруча үз итә. Ярышларда шундый егет-кызлар, шахмат җыны кагылганнар бик күп иде. Укучылар спартакиадасы кысаларында үтә шахмат ярышы. Бүген уйныйлар безнең башлангыч мәктәп укучылары, 9 еллык мәктәпләр һәм 10-11 класс укучылары уйныйлар. Һәрбер командада кызлар һәм егетләр, алар инде үзләренең командасына очко китерәләр һәм шулай итеп без чыгарабыз командалар арасында, мәктәпләр арасында беренче призер командаларны.
Гомерләре буе шахмат уйнаган кешеләрнең олыгайгач та камил акылларын, ачык зиһенен югалтмавы аңлашыла. Аларга алмашка бүген көчле перспективалы яшь шахматчылар килә. Шахмат ойыны инде балаларга күп әйбер бирә. Аеруча математика, физика фәннәрендә буруша. Интеллектуаль ойын бит инде рухи яктан да нык ярдәм итә балаларга. Шахмат уйнаган балалар инде югалып та йөрми, урамнарда да йөрми, шахматтан күбрәк стелларында утыралар. Күбрәк. Һәм инде аларның акылы да әйбәт үскән була. Мин уже 2 ел шахмат белән шөгыльләнәм. Мин татбиләрдән килдем. Мине әти белән әни дә уйный. Мине әти шахмат уйнарга өйрәтте. Башлангыч мәктәпләр арасында беренче урынны Октябрь авылыннан Мансур Набиуллин, а кызлар арасыннан Мөслим урта мәктәбеннән Диләрә Хәсәнов алды. 9 еллык мәктәпләр арасында Татбүләрдән Гази Нуршайгарданов һәм Мари бүләрдән Камилә Басирова җиңүче булды. Урта мәктәпләр арасында беренчелек Мөслим урта мәктәбеннән Илгизәр Мирзаханов һәм Күбәк мәктәбеннән Алисия Шакирянова да. Җиңүчеләргә мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе яңа бәйге игълан итә. Татар телендәге элмә такталардагы хаталар күңелегезгә тияме? Ана телебез өчен борчыласызмы? Хаталарны бергәләп төзәтик. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроль электрон хезмәте аша юллагыз. Иң күп фотоматериал җибәргән 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Бәйге быелның 1 февраленнән башланып 1 сентябрьдә төгәлләнәчәк. 0+. Гадәттән тыш хәл барлыкка килгәндә 112 номерын җыярга кирәк. Янгын, юл һәлакәте, газ исе чыкса, хукук бузулар, милләтара яисә динара низаклар туса, тормыш һәм сәламәтлеккә куркыныч янаса, 112 номеры буенча ярдәм чакыру баланста акча калмаганда да, элемтә начар булганда да мөмкин. Тормышыгыз имин булсын. Казанский федеральный университет совместно с комиссией при президенте Республики Татарстан по вопросам сохранения и развития татарского языка проводит бесплатные курсы татарского языка для всех желающих. Курсы будут проходить в Казани, Елабуге и Набережных Челнах с февраля по май 2021 года. Более подробную информацию можно получить на сайте Казанского федерального университета. 0+. Күптән йылдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елма дип юаттылар. Беймәле җеп-җимайга кулым сузып тотармын да, аннары югалтырлар. Хыяллар буш, барда афәт, барда ялган. Таңда атмый башка, кояш янган. Кабат бейм, җеп-җимайга карап. В жизни нас окружает много цифр. Мы с цифрами рождаемся, с цифрами растем, учимся, влюбляемся, растим детей. Иногда цифры нас огорчают, иногда заставляют сердиться, иногда приводят в отчаяние. Но есть цифры, которые приносят в каждую семью радость, мир и понимание. 8 800 2122. Детский телефон доверия. Цифры, которые могут вам помочь.